Biz şu храмны 15 yılda tüzey başladık. Birinci yılını fundamentini salıp koyduk endi. İkinci yılını stinaсын көтердік. Üçüncü yılını tübelerin yaptık. Hazır bizning храм işi kaldı endi. Храмның içinde көп işler, штукатуркадан tutunurga керек endi. Kulon bilen сөйлештік. Yazdan tutunabız dedi endi kulon agırı. Allah buyursa. Allah tilegi bilen kelesi yıllarga aşıp bulmasmı dep yürüyübüz endi. Коле, менә бу төзү эшләре бит инде моңар шикел сезнең үзегезнең теге җегетләр, авыл кешеләре ярдәмендә барды бит инде, әйме? Ие, авыл халкына бик зур рәхмәт. Нәрсә әйтсәң дә киләләр, булышалар, әйтүгә җыелалар. Шу, менә ел уйладык, күпел ясап куярга. Аты безнең кошману елгада гына әле. Yılga boburlar büyüyüp pişirana başladı da şoňar күрә яңа çeşmege köpel yasadık indi. Şeýle astına bulayındı bu. Bu bit indi sizin тоже теге изге çeşme şekillerek şolay bit. Evet çeşme bit. Indi bugün менә isim kuşalar indi аңар. Изгелер исеме bir neynekin батюшкалар килә бит инде. Шу. Хәзер бу köpelне төзегәндә шулай ук бит инде. Авыл халкы белән төзегәндә Kupilga finansı yardımın Ivan Stepaniç üzerinin semenli firmaları var indalarının şul buluştu. Ondan soň Takranov Nikolay degen üzebizning avuldan bir şmeker indi. Alar birdi. Şu. Anları менә син үзең конструировать иткәнең ахырсы купол мыймы? Ие, куполны уйладык та инде. Беренче купол менә минем. Купол ясап куйдык үзебез. Куполлар бит бик кыйбат тора. Шуңар күрә үзебез Küçten üzübüz yasadık endi biz ana. Materialların kibitten alıp, değil mi? İyi, materialların kibitten aldık. Şol Ivan Stepaniç berdi indi materialga. Bütün finans yardamin şol buluştu. Beyran bilen siz ne? Менә бу şirkәү төзелеп килә бит инде Иван авылында. Син инде şirkәүгә дә үзелешеңне керткәнсеңдер, әйме? Ие, bir kolluk min finansör ettim bersen. Ие. Ничек şey югында. Ие, берсем еткән. Менә алдан сөйле башлашта бергән инде мин бер насыл бу илемә бу коллукка бирдек инде. Ие. Менә бит инде без эшләр уңайлы барганда да менә мин үзем дә шулай теге. Ходайны гилескә төшерәбез бит инде шулай бит. Şirkevlerge jürüysüzmü? Şirkeve возможно şolanda şirkevler bizim. Возможно şolanda jürüysüz. Menä bu kupelini yasao ideyası indi. İdeyası menä munda 3-nji ýyl basyp turabız da endi munda ýygyşyp. Menä üstügün Davidinde kuyna turgan jerde bizning saýgyna bat. Kuynalar pişirer. Biz Ivan gete. Ve özübüz ýasypyz. Bu burga düşmete şişmeýärde munda asta şişme bar. Güýünçe ol kupel burga tiýiş izgi şişme tiresinde. Ivan tamında özün şişme bardy. Şunda ýasara kerekandy. Nawzganda Ivan bilen çok baradyk da Ivan'dan da men sırada bitme. Koňulyň köterip ýiberdin ana. Bir kaldırdım etme başlaga doktor başlaga kider da Ivan etdi. Şeýle bundan traktor kider tawlarny kestirip etdi. O dip durasy. Niçe bedrel iskere urtaga kirmeydi. Urtaga Sular wandırdık bilen, Hudaý kudreti bilen, şu sular arulana. Su tamirlari arulana. Kristos şumulgan künne. Demek şolay bular, janadan şu sular gaýta. Kristosdan kudreti bilen
Яшейік, түрейік. Гел шул суларны кокынып ішейік, сибейік, бітін үйлерімізді аруандырайық. Шул суларда Құдайның құдіреті көріне. Қуаты бар, қуаты Христос берген қуат. Өзі келіп баруаны, бұл суларны. Тире күрше авыл халкын шушындай улы бәйрәм белән котлыйм. Без шушы улы бәйрәмне бик көтеп алабыз. Bütün халык шушы судан шифаларын табып, суларын içеп сауыгып, авырткан кешеләр җирләреннән итеп, без шушы чишмәне шушылай итеп улулаган өчен, шушы авыл халкына бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шундый матур итеп, яхшы итеп чишмәләр эшләделәр. Без быелгы елны бөтенләй икенче төрле рухта. Без бик канәгать бу бәйрәмгә. Күтәренке күңел. Күтәренке күңел белән без кайтабыз өйгә. Хәзер шушы сулардан еллык көч Алабыз. Еллык көч. Менә шушы сулар белән ширләрдән, күз тиюләрдән, өйләрне аруландырулар бит инде. Без бу сулар белән бик кулланабыз. Ул бик озак саклана безнең сулар. Хәзерге вакытта тормыш иптәшем Николай Иванович белән Зәй шәһәрендә яшибез. Менә бу Ивана авылы, аның туган авылы. Без җылда шушы бәйрәмгә кайтабыз. Бик теләп кайтабыз. Әниебез исән чагында да кайтып йөрдек шушы бәйрәмнәрне зурлап. Менә яңа кыйна торган урын төзергә кирәк дип минем тормыш иптәшем сүз башлады инде. Шуның белән авылдашлары белән киңәшләшеп, шушы урынны сайладылар. Бик матур чишмә урыны. Мин үзем дә шушы авыл килене булгач, чишмәгә килергә бик ярата торган идем. Үзем дә шушында суга килгәләгәнем бар. Без аларның бу уйларын бик хупладык. Һәм менә алар башлаган эшләрен авыл кешеләре белән бергәләшеп, авыл җирлеге башлыгы Иван Степанович белән башкарып чыктылар. Без моңарга бик сөендек. Бүген дә бик шатланып кайттык. Менә шушы чишмә, матур чишмә буйлары, шушы авыл кешеләренә хезмәт итсен. Сулары, шифалы сулары, һәркемнең эчәр сулары һәркемгә дә файдалы булсын. Узак еллар шушы чишмәне тәрбияләп торсыннар авыл кешеләре дигән теләкләребезне теләп калабыз. Безгәләребезне аермыйлар. Иван Степанович шушы казаклар авылы җирлеге башлыгы булып эшли бит инде бүгенге көндә. Менә шушылай Николай Иванович белән бергә сөйләшеп, алар шушы чишмәне тургызырга уйладылар инде. Бик зур көч куйдылар. Без дә кулдан килгәнчә ярдәм иттек инде. Һәм авыл халкы бик нык ярдәм итте. Бу чишмә чыннан да күңелгә ятышлы, бик матур килеп чыкты. Менә изге атакайлар килеп аруландырып та киттеләр бит инде. Шушы аруландырылган чишмәләрнең сихәтле суларын эчеп, сау-сәламәт булып, узын-узак еллар бергә яшәргә ясын дип әйтәсем килә инде. Сәламәт булыйк. Бар bütün кешеләрне шушы качманы бәйрәме белән чын күңелемнән тәбрик итәм, исәнлек, саулык телим. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең шушы тоткан чыгымнарыгыз, теләгән теләкләрегез, дип әйтим, кабул булсын. Амин, шулай. Һәм Ходай сезгә йөзе белән кайтарып бирсен иде дигән теләктә калабыз яме. Исәнлек, саулык гаиләләрегезгә парлашып узак еллар гомер итәргә сезгә. Шулай булсын. Амин, рәхмәт.